Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген дүшәмбе, 11 гыйнвар. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме матур көн, күтәренке кәеф, файдалы атна баш теләп калабыз. Даруларны өйдә ничек дөрес сакларга? Саумысыз рубрикасында бүген сүз шул турыда булыр. Файдалы киңәшләрен безгә тапшырубызның даими эксперты табиб Илдус Латфуллин бирә. Элекке галимнәр ничек дип әйткәннәр, дару ул бер яктан дару булала, икенче яктан агу булала. Шулай бит? Шуның өчен даруны дөрес сакларга кирәк, аны дөрес сакласаң гына ул зыянсыз, зарарсыз була. Беренчедән даруларны үй хайваннары һәм балалар ала алмый торган урында сакларга кирәк. Шул ук вакытта без даруларны саклый торган урын ул бик еракта булырга тиеш түгел. Әгәр дә авырып киткәнсең икән, сиңа аны алырга җиңел булсын. Икенчедән, даруларны инструкциясе белән бергә сакларга кирәк. Даруларны аерым, инструкцияләрен аерым сакларга ярамый. Шулай ук даруны коробкасыннан, банкасыннан алып, башка җирдә саклау да дөрес түгел. Бу блистерда сатыла торган, чыгарыла торган даруларга да карый. Даруларның блистерын кисеп, аерым сакларга ярамый. Мәсәлән, без аның туу исемен түгел, исеменең бер кисәген генә күрәбез икән, без даруны дөрес нәрсә икәнен аңламаска мөмкин. Мәсәлән, цетамол дип язылган икән, бу парацетамолдыр инде дип ишеп куярга мөмкин бит инде бит. Һәм бу дөрес дару булмаска мөмкин. Холодильникта, суыткычта саклый торган даруларны бузлаткычтан ераграк сакларга кирәк. Әгәр дә без бузлаткычка якын саклыйбыз икән, алар катып китәргә мөмкин. Алар катса, аның сыйфаты начарлана. Иң әйбәте даруларны яшелчә саклый торган, суыткычның яшелчә саклый торган өлешендә сакларга кирәк. Менә аста тартып чыгара торган ящиклар бар ишәле. Менә шул урынны, аның суыткычның шул урынны дарулар саклау өчен иң кулай. Градусник саклау турында да бер сүз әйтергә кирәк. Әлбәттә, температураны иң дөрес итеп үлчи торган инструмент ул тере көмеш белән ясалган иске градусниклар. Ләкин шунысын аңларга кирәк, алар зарарлы булалар, зыянлы булалар, экология өчен дә зыянлы булалар. Шуның өчен аларны кагазга төреп, аерым урында сакларга кирәк, алар ватылмасын өчен. Әгәр градусник ватыла икән, бу җитди ситуация. Беренчедән кулыңа перчатка киеп, бу түгелгән тере көмешне тулысынча җыярга кирәк. Пластир белән ябыштырып җыйсагыз була. Бүлмәне әйбәтләп җилләтү тиеш, шуннан соң тере көмешнең парлары чыгып китсен өчен. Һәм шунысы бик мөһим, ватылган градусникны, менә бу җыелган тере көмешне канализациягә дә, чүп савытына да салырга ярамый. Бу экология өчен бик зыянлы. Менә бу тере көмешне, бу түгелгән тере көмешне җыя торган аерым службалар бар. Мин белгәнчә, моны МЧС ясый һәм экология министрлыгы да шулай ук менә бу тере көмешне җыя торган контейнерларны берничә ел элек ачып җибәргән ди, мин белгәнчә. Бу бик мөһим сорау. Шулай ук срогы чыккан даруларны сакларга ярамый. Әгәр дә даруның срогы чыккан икән, аны шул көнне, менә сез срогы чыкканны күргән көнне утилизация ясарга кирәк. Даруларны шулай канализациягә салырга ярамый, унитазга, раковина салырга ярамый. Дөрес итеп даруларны булай итү тиеш. Срогы чыккан даруларны утилизация булай ясала. Шул даруны алабыз да, аны порошок рәвешенә тиеп, бер кагазга төреп, чүп савытына аны салып куябыз. Канализациягә салырга ярамый. Гыйнвар кояшы җәйгә карый, ә кыш суыкны көчәйтә. Халык сынамышларына килгәндә бүген 11 гыйнварда көн җылы булса, яз иртә киләс икән. Тур эфирда хәерле көн Татарстан тапшыру. Барыгызга да матур атна башы теләп калабыз. Бәйрәм яллары, туган тумачалар, дуслар белән аралашу, мул табыннар артында утырулар артта калды. Җиң сызганып эшкә керешергә вакыт җитте. Озын яллардан соң көндәлек режимны ничек җайга салырга? Бу һәм башка сорауларны мин психология белгече Гөлназ Мирхәлиловага юллыйм. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәмез Гөлназ ханым. Хәерле көн, Эльза. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Менә психологлар яңа ел каникулларыннан соң эшкә керешүне көн тәртибен төзүдән башларга тәкъдим итәләр. Сез бу фикер белән килешәсезме? Өлешчә килешәм. Нигездә өлешчә алганда дөрес. Ул бар шундый кешеләр план белән яши торган, режим белән яши торган. Аларга шулай уңайлы, алар үзен шулай уңай рәхәт хис итә. Һәм әлбәттә, мондый кешеләргә план төзү, көннең режимын билгеләп кую
файдага булачак, әйбәт булачак. Әмма шул ук вакытта бар шундый кешеләр, безнең бит һәрберебез, һәр кеше уникаль, үзенчәлекле. Шуңа күрә бар шундый кешеләр план дигән сүз, ул кешене план дигән сүз уже ниндидер бер кысаларга кертә, эшкә киеренкелек тудыра. Шуңа күрә гадәттә инде иҗат кешеләре нигездә, шуңа күрә кемгәдер килешә, кемгәдер юк. Үзе сайлап алырга тиеш булып Кеше үзен үзе аңлый. Ә менә эшкә килеп эшкә тотынганда нәрсәдән эшне башлап җибәрә кирәк? Җиңелрәк бирелә торган эшкәме, я инде киресенчә авыр бирелә торган эшне беренчедән башкаргамы? Әлбәттә, башта анализлап аңларга кирәк, бар икән шундый эш, менә бу бик ашыгыч эш, әгәр дә бу эшне менә хәзер беренче чиратта эшләмәсәм, кемгәдер зыян килә, ниндидер бүлекчәләрнең эшенә зыян килә, бәлки үземә зыян килә дип, андый булса, әлбәттә, ашыгыч булган эшне эшләргә кирәк инде. Гомумән алганда, җиңелрәк эштән башласаң, эшкә кереп китәргә җиңелрәк була. Аңлашылды. Коллегалар белән ничек аралашырга? Күпмедер вакыт бит инде аралашмыйчан торганбыз. Мөмкинлек бар икән, андый шартлар бар икән, әлбәттә, утырып чәй эчүдән башласаң, яллар ничек узган, шуларны сөйләшеп 5-10 минут, 3-4 минут, бәлки эшкә бераз гына алдан килеп, әлбәттә, кәефне күтәреп, эшкә кереп китәргә җиңелрәк булачак, рәхәтрәк булачак. Әгәр дә юк икән, инде гадәттә ничек аралашкан шулай. Шулай дәвам итәргә. Әйе, монда да инде кемгәдер ниндидер кысалар, аерым гына кагыйдәләр юк. Гомумән киңәш ителә, дустана мөгамәләдә булырга, ул үзеңә дә, үзең өчен дә, үз күңелең өчен бик әйбәт. Фильмнар карау, китаплар уку ниндидер мотивация бирәме? Әйе, бик дөрес әйтәсез, Эльза, ул бик зур мотивация, чөнки фильмнарның, китапларның, аларның тәэсир итү көче зуррак. Китаплар укыганда, фильмнарда кеше мәгълүматны, шул китаплар, фильмнар аша бирелә торган мәгълүматны образлар аша кабул итә һәм образларның ышандыру көче гади текстка караганда гына, сүзгә караганда гына көчлерәк. Әйтик, менә бер үк мәгълүматны кешегә лекция формасында җиткерәләр икән, яисә шул мәгълүматны ниндидер фильмга салып, китапка салып, бу очракта фильм белән китапның тәэсир итү, ышандыру көче зуррак. Аннан соң беләсезме, менә сезнең белән әңгәмәгә әзерләгәндә шундый бер кызык кына мәгълүматка тап булдым. Күтәренке рухтагы музыка тыңлау да бик файдалы икән менә бу шушы авыр атна эшен башлап җибәргәндә. Әйе, музыканың да тәэсир итү көче бик зур, бик дөрес әйтәсез. Бик файдалы киңәш. Дүшәмбе көнне шулай ук авыр көн диләр. Сез менә моның белән килешәсезме? Әллә инде бу менә теге әзрәк кенә эшләргә яратмаучыларның ни бер хәйләкәрлегеме? Бер яктан, чыннан да дүшәмбе 2 көнлек ялдан соң, шимбә, якшәмбедән соң эшкә кереп китәргә авыррак көн кебек инде. Монда да һәркем өчен дә авыр дигән сүз түгел. Беренчедән, кемгәдер авыр икән, моның сәбәпләре берничә булырга мөмкин. Әйтик, кеше әгәр дә төнгә 1-гә, 12-гә кадәр күңел ачып 2дә ята икән, әлбәттә, аңа дүшәмбе авыр булачак, торырга авыр булачак. Шул ук вакытта, аннан соң үз-үзеңне ничек әзерлисең? Ничек юрыйсың дип әйтәләр бит, татар әйтә бит, татар юрап китерә. Әгәр дә кемнәндер ишетеп, каяндыр укып, дүшәмбе авыр икән дип, шуңа ышанып, шундый эшкә әзерлек белән килсәң, әлбәттә авыр була. Дүшәмбе авыр дигән ул бит нәрсә? Ул мәгълүмат, ул аны кеше каяндыр ишетә дә, әгәр чынлап та ул аны үзенә чын барлык итеп алса, безнең баш мие ул шулай эшли, үзендә нинди мәгълүмат бар, шуңа дәлилләр эзли. Игътибарны кеше шунда гына юнәлтәчәк һәм көннең, дүшәмбенең шундый авыр якларын гына күрәчәк. Шуңа күрә дүшәмбе минем әйбәт үтәчәк, җиңел үтәчәк, мин бөтен авырлыклар булса да җиңеп чыгам дип кеше шулай үз-үзен әзерләп килсә, ул авыр булмый дүшәмбедә. Тиздән иске яңа ел була. Менә яңа елга кергәндә без гадәттә төрле матур теләкләр телибез, планнар төзибез, шулай бит. Шушы планнар төзеп өлгермәгәннәргә нинди киңәшләр бирдегезме? Менә шушы яңа елларда шушы эшләрне башкарам, шушы нәтиҗәләргә ирешәм дигән ниндидер уңай мотивация шулай ук бирәме? Кирәкме менә булар, юкмы сезнең фикерегез? Бирә. Бик дөрес әйтәсез, бик дөрес бирәсез тамашачыларга. Чөнки киләчәкне планлаштыру, киләчәкне күзаллау ул бик мөһим. Кешенең ниндидер бер маяк, кешегә юл күрсәтүче. Шуңа күрә теләкләр дә, планнар да киләчәккә бик файдалы кеше өчен. Әмма шуны аңларга кирәк. Мәсәлән, бу елны
өлгермәгәннәр менә иске яңа елда да теләп, киләсе яңа елны төшенке кәйф белән минем бер теләгем дә, бер планым да тормышка ашмады дип төшенкелеккә бирелмәс өчен теләкләр, планнар реаль булырга тиеш, барлыкка туры килә торган булырга тиеш. Һәм тагын бер бик мөһим әйбер, әлбәттә мөгъҗизаларга урын булырга тиеш. 1% ничәдер процент урын булырга тиеш, әмма шушы теләкләрне, планнарны теләгәндә, планлаштырганда ул каяндыр күктән ишелергә тиеш дигән өмет белән, ышаныч белән түгел, шул теләкләрне теләгәч, планнарны коргач, үзеңә шуны ирешергә тырышырга кирәк. Максатлар куя белергә кирәк. Әйе, үзеңә нәрсәдер эшләргә кирәк шуларны ирешер өчен. Әйтик, менә сәламәт булдым дип тели икән инде кеше, Худайдан миңа сәламәтлек бир дип. Шул теләкне тормышка ашырыр өчен кеше үзе нәрсәдер эшләргә, сәламәтлеген кайгыртырга тиеш. Шулай бит әгәр ул аны каяндыр көтсә генә, үзе сәламәтлегенә Битараф булса битараф булса, әйе. Бүген Гөлназ ханым, халыкара рәхмәт көне. Сез психолог буларак әйбәт белә торгансыздыр инде. Рәхмәтле кешенең тормышы да уңышлы була диләр. Әйе, бик дөрес әйтәсез. Бу психологиянең төп законнарының берсе дип тә әйтсәң була. Шул рәхмәт нәрсә ул? Рәхмәт ул ички позитив. Менә кеше рәхмәтле икән, ул безнең сәламәтлекнең, безнең тормыш сыйфатын, сәламәтлеккә, тормыш сыйфатына безнең гормоннар бик нык тәэсир итә. Менә бу рәхмәтле булу, ул күтәренке кәйф гормоннары, позитив гормоннар эшләп чыгарга булыша. Беренче чиратта кешенең сәламәтлегенә уңай, һәм шул ук менә әйттем бит әле генә, баш мие нинди мәгълүмат бар, шуңа дәлилләр эзли дип. Рәхмәтле кеше тормышның яхшы якларын күбрәк күрәчәк һәм шуларны үзенең тормышында тудырачак, тартып китерәчәк дисәң була. Сезгә үзегезгә, сез бит журналист, психология кайсы ягы белән кызыклы, менә кайсы ягы белән кызыксындырды? Ничек кирип киттегез сез бу юнәлешкә? Минем үземнең авырлыклар бар иде. Минем үземнең депрессия, невроз дигән черноздым мин. Шуны җиңеп чыгарга булышты. Үзегезгә җавап эзләргә тырышканга шуңа булып чыкты. Беренче чиратта мин үз-үземә ярдәм итәр өчен килдем шушы өлкәгә. Аннан соң инде кара ярдәм итеп була икән бит, һәр авырлыкны да җиңеп чыгып була икән бит. Булганлыгын аңлагач, инде башка кешеләргә дә ярдәм итәсез. Бүгенге сезнең файдалы киңәшләрегез безнең тамашачыларга да ярдәм итер дип ышанып калабыз. Бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Уңышлы ел булсын. Рәхмәт сезгә. Тамашачыларга да рәхмәтле булып, Эльза әйткәнчә, рәхәт тормышта яшәүләрен телим. Бүгенгә менә шулай, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне бары тик матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.
обо мне. Ты в далекой стране,